Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зиятуллина булырмын бүгін безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә дин галиме, мәгърифәтче Мурат Рәмзи. Ул менә шушы татар тарихын киң җәелдереп язган шәхес бит инде. Татарлар редакциясының төшерү төркеме Луганский Халык Республикасында. Луганскида бүген зур вакыйгадан бастагы традицион диннәрнең халыкара конференциясе. Тинчурин театрында без хәтерлибез акциясы. Сугышчы балаларына һәм сугышта катнашучыларга шушы спектаклебезне күрсәтеп рәхмәт әйтәсе килә аларга. Уфаның татар гимназиясендә җиңү көненә багышланган чара узды. Без әле төрле ветеранны күрә алгач, бу безнең өчен бик зур бәхет. Һәр якның, һәр төбәкнең күренекле шәхесе була. Без аларны белергә, өйрәнергә тиеш. Шәхесләр милләтне дөньяга таныта. Сарман районында туып үскән данлыклы кешеләр бик күп. Бүген сезгә Мурат Рәмзи турында сөйләрбез. Аның исеме узак еллар киң җәмәгатьчелеккә билгеле булмый, хезмәтләре галимнәр тарафыннан өйрәнелми. Ә бит дин галиме, мәгърифәтче һәм җәмәгать эшлеклесе Мурат Рәмзи 15-кә якын фәнни хезмәт авторы. Шулай ул күп санлы мәкаләләр һәм шигъри әсәрләр язган. Бүгенге шәхесләр сәхифәсендә Мурат Рәмзи. Дин галиме дә, мәгърифәтче, тарихчы, тәрҗемәче дә. Аның турында күбрәк чит илләрдә беләләр. Мурат Рәмзи Сарман районы Искәлмәт авылында туып үскән. Бу чорда сала бик зур, 3000-гә якын кеше яшәгән. Аның 3 мәхәлләсе булган. Бер мәхәлләсе инде менә төп урында мәчет. Бүген көнгә хәтле эшләп килә. Икенче мәчетебез булган безнең Рангазар белән Кәүҗәк юлы өстендә, һәм инде өченчесе Ленин урамы белән Тукай урамы башындагы тыкырыкта булган. Якынча шушы борынгы кул язмалардан күренгәнчә инде менә шушы ике мәчет арасында Хафизов Ясирләр планы булган инде, менә шушы тирәдә Мурат Рәмзинең төп планы булган инде. Ие торган. Тугашта аңа Мәрдән Шах дигән фарсы исеме бирәләр. Әтисе байлар ыруы башында торган данлыклы Бикшура хан нәселеннән. Әнисе ягыннан нәсел җепләре мәгърифәтче Ризаэддин Фәхретдингә барып тоташа. Әнисе гыйлемле була, өендә балалар укыткан. Башлангыч белемне Мурат Рәмзи дә шунда алган. 19-нчы йөз ахырыннан башлап 20-нчы йөз ахырына кадәр биредә агач мәчет торган. Аның эчендә мәдрәсә дә булган. Мурат Рәмзи 15 яшенә кадәр әлеге мәдрәсәдә белем алган. Шунысы кызыклы, биредә башка мәдрәсәләрдән айырмалы буларак дөньяви белемнәрдә биргәннәр. Әйтик, Мурат Рәмзи табигать белеме, география һәм арифметика укыган. 15 яшендә авылдан чыгып киткәннән соң Мурат Рәмзи 2 ел Мәрҗани мәдрәсәсендә, аннан Чиләбе губерниясе Троицкий шәһәрендә укый. Соңрак Казах авылларында, Ташкентта, Бухарада мөгаллим булып эшли. 36 ел Сәгуд Гарәбстанында яши, танылган шәйх була. Гарәп телен, тәфсир, фикъ гыйлемен үзләштерә, Коръәнне яттан өйрәнә, дини әдәбиятны фарсы теленнән гарәпчәгә тәрҗемә итә. Менә аның китүе армияга бармаска, сугышка алынмаска, солдат булмаска. Мин лучше укырга китәм, менә Оренбургларга, Уралларга барам, әллә кая, Уфаларга, теләсә кая барып укырга. Риза дигән туганнарына егет. Әмма төрек һәм Кавказ төрки кардәшләргә каршы сугышка бара алмыйм дигән иде. Шул булганның иштәлеге. Менә һаман йөргән, аны любой җирдә күзәтеп торганнар. Любой тотып кына алырга. Шушы рәсми мәгълүматлар буенча инде 1898 елда, 1902 елда, 1904 елда, 1907 елда һәм 1914 елда шушы туган якларга кайтканы мәгълүм. Ул бик архивларда казынган. Петербург якларына мондагы галимнәр белән очрашып, шушы татар тарихын өйрәнеп, аның ханнары турында, патшалары турында мәгълүмат җыйган инде ул. Тәлфиq әл-әхбар дигән 2 томлыгын Мурат Рәмзи 15 ел яза. Ул аның төп хезмәтләреннән берсе. Анда төрки халыкларының, татарларның тарихы, ханнар турында. Болгар, Казан вакыйгалары һәм татар ханнарының әсәре. Оренбургта чыккан. Китап Мурат Рәмзигә зур танылу китерә, алай гына да түгел, заманында бөтен дөньяны шаулата. Чөнки анда Россиянең рәсми хакимиятенә, патша самодержавиесенә каршы тәнкыйть та бар.
Шул сәбәпле эзәрлекләүләр башлана һәм Мурат Рәмзигә чит илгә китәргә туры килә. Ул гаҗәеп биттеге телләрне белә, гаҗәеп укымышлы зат ул. Аннан соң хәзердәге тарихны белә. Һәм аннан менә Көнчыгыш Төркстанда, анда бит Кытай белән ике арада мөнәсәбәтләр иде ул вакытта, уйгырлар арасында. Хәзер моның инде менә килгәннән соң андагы мөселманнар моның гаҗәеп теге зур галим, зур дин әһле килгәннең белә. Аңа шул тикле хөрмәт. Һәм анда тагын шушындый каршылык кирип, аны инде рәсми хакимият шушы Кытайдагы аны хәзер шундый җәзага төрмәгә утыртырга. Нигә карашыгара, ләкин халык яклап кала менә шуннан. Бу инде ни өчен менә Совет чорында әйтелмәгән, Совет чорында чөнки дин әһле буларак билгеле. Кытайның Шүшәк шәһәрендә гомеренең соңгы көненә 80 яшенә кадәр яши. Хатыны Биби Әсмә Тәтеш якларыннан. 9 балалары була, аларның 4-се дөньядан бик иртә китә. Оныгы Габделәхәт 2 ел элек гаиләсе белән Кытайдан Казанга күченгән. Ул бабайсы турында истәлекләре белән уртаклашты. Без Шүшәк шәһәрендә яшаганда орамыз бик өлкән иде. Bizning eshiklar har vaqt ochiq turar edi. Musofirlar kelar edi. So'g'ishdan endi ocharchilikdan kelgan kishilar kelar edi. Bobay hargiz eshikni yopqizmas, ochiq tura. Nindi kishi kelsa, shuni qarshi olgan, uyga yotqizgan, uyratgan, o'z qizini Fatimadagi kitob maktab ochib bergan. Davay sen balaga bilim bererga kerak. Aqchasi yo'q bo'lsa, uyrat. Allah'dan kayıtı, Allah razı olsun diye. İlişkiler pek juvaş, mulayimli, arlaşık kişiydi babayımız. Onukları Kazakistan yaklarında da var bitinde. Onda ilki Prezident Nursultan Nazarbayev'nin kızı Dariga bilen onun bir kilini şulayık big dostlar eken Mayırı diyen kız indi. Kazakistan'da bir знаменитый jırşı deyip Дамировый Силева бойынша инде әхсәне аның оныгы шулай Казакстанның бик нык көчле спорт остазы мата спорт буенча. Шәхесләребезнең исемен халыкка кайтару мөһим. Мурат Рәмзине Сарманда хөрмәтлиләр. 2017 елда туган ягы Искәлмәт авылындагы мәчеткә аның исеме бирелгән. Мурат Рәмзинең уже аның 2 томлы китабы бар. Шушы китапны без ул гарәпчә генә язылган ул. Аның урысча тәрҗемәсе юк, татарчасы да юк. Безнең инде менә шушында эшкә кайткан галимебез дип әйтергә була. Абдурахман хәзрәт ул инде гарәпчә бик яхшы белә. Шушы китапны безнең һәр җомга саен менә тәрҗемә итеп шушында киләләр бөтен авыллар, бөтен районнар. Кемнең теләге бар шушы дәрескә менә Мурат Рәмзинең инде китабын өйрәнәс килгән кешеләр киләләр. Шушында безнең бик күңелле дәрес була. 2 сәгать дәрес бара. Biz инде шушы дәресне алып барабыз, тәрҗемә итә, тыңлыйбыз һәм инде бергәләшеп, аннан соң шәй артында шушыны тикшерәбез. Белемнәребезне тикшереп, менә шушындый дәресләр бара, бик күңелле. Көзгә 2нче томында шулай укып тәрҗемә итә башлыйбыз ди хәзрәт. Килергә теләүчеләрне чакыра. Искәлмәт авылының мәктәбе дә 2020 елдан Мурат Рәмзи исемен йөртә. Балаларны милли дини рухта тәрбиялиләр. Биредә өстәмә чит тел буларак гарәп теле өйрәтелә. Укучыларыбызга тәрбия дәресләре вакытында шулай ук инде төрле фәннәр укыткан вакытта Мурат Рәмзи турында һәр вакыт сөйләп, аның фәнгә булган мәхәббәтен аларга да инде аларда да тәрбияләргә тырышабыз. Укучыларыбыз тарихыбызны, галимнәребезне, халкыбызны, динебезне белеп, татарча сөйләшеп, шушы рухта тәрбияләнәләр. Мурат Рәмзи заманында бөтен Россия мөселманнары кырылтайында делегат буларак та катнашкан. Ул татар тарихын өйрәнүче, халыкның милли үзаңын күтәрүче, шул ук вакытта дин тарихында барлый, суфичылыкны башкаларга аңлата, Коръәнне тәрҗемә итә. Сарманда Мурат Рәмзигә багышланган конференцияда узды. Бу хакта киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Сарман районы. Яңа гасыр телерадио компаниясының татарлар редакциясы төшерү төркеме Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев җитәкчелегендәге делегация белән Луганский халык республикасына сәфәр кылды. Очрашулар Донбассның традицион диннәре экстремизм һәм неонацизмга каршы халыкара конференциясендә башланып китте. Аның пленар утырышында Донбасс һәм Россия республикаларының төрле дин әһелләре, Луганский халык республикасы министрлыклары һәм ведомстволары чыгыш ясады. Вакыйга урыныннан Ләсәнә Садретдинова видео язмасы.
милләтләр белән, халык белән эшләргә кирәк һәм диннең дөрес нигезен аңлатырга кирәк. Аллаһ Тәала безне яраткан гыйбадәт килергә, барыбызга да яхшылык эшләргә. Диннәр бит алар иңлеккә чакыра. Шулай бит, шуңа күрә без әлбәттә иң беренче шул сугышка каршы, фашизмга каршы, экстремизмга каршы, шуңа күрә һәрберебез үз фикеребезне билдерәбез иншалла. Луганскида бүген зур вакыйга Донбасстагы традицион диннәрнең халыкара конференциясе. Монда 60-тан артык делегат, төрле республикалардан вәкилләр катнаша. Иң мөһиме аларның фикерләре бер. Менә без бүген Рамазан бәйрәмнәрен матурлап үткәрү белән монда Луганск шәһәренә бергәләшеп килдек һәм бүген гадәти диннәр экстремизмга һәм неонацизмга каршы дигән тема белән халыкара конференция уза һәм зур дәрәҗәдә аның менә әзерләнүен күрәбез без. Төрле дин вәкилләре дә катнаша, безнең илдән дә саллы гына делегациялар килде, хәзрәтләребез дә, башка дин әһелләре дә. Безнең килүебезнең сәбәбе бер яктан менә конференциядә катнашу булса, икенче яктан менә мусульман кардәшләребез белән күрешеп, аларга ярдәм күрсәтү. Безнең шәһәребездә бер мәчет, меңгә кадәр татарлар бар, әлхәмдүлилләh, татар халкы бар, торалар. Bütün şehirlerde Tatarlar var, Allah'a şükür. Stахановда, Брянкада, Алчевста, Андрацитта Tatar halk var. Bütün şehirlerde mescitler var, 9 mescit, 10 mahalle munda, elhamdülillah. Biz Allah'a şükür söyledik muftini. Луганская Народная Республика — это новая республика, которую и признал президент Российской Федерации Путин Владимир Владимирович. И по большому счету вот такое событие, которое здесь происходит, это имеет большое значение для молодой республики, которая начинает вливаться в Российскую Федерацию. Вот. И, соответственно, уровень собравшихся здесь людей уже говорит о том, что большое значение придают этой Луганской Народной Республике. Шарашулар бик зур, бик кирәк, потому что фашизм, национализм, нацизм башын күтәрә башлый. Аны кирәк в корню задавливать. Булмасын ул. Җитте инде Отечественная война. Фашизмга каршы чыгабыз әлбәттә. Безгә карата фикерләргә каршы чыгабыз. Анда менә без әйтәбез инде ялган бик күп таралып бүген. Шуңа күрә инде ялганга да без каршы чыгабыз. Шуңа менә без төрле дин әһелләре монда шунда җыелышып, әлбәттә үз фикеребезне инде белдерәбез иншалла. Бүтән кешенең фикере бер дисәк, ул нинди фикер? Иң беренче без бердәм булырга тиеш. На протяжении вот уже более чем 8 лет на Луганской земле не прекращаются военные действия. Гибнут люди, разрушаются дома и храмы. Не стихает агрессивная пропаганда, нацеленная на то, чтобы сеять между братскими народами вражду, национальную и религиозную рознь, подогревать экстремистские настроения. Мы понимаем, что причины развязанной войны находятся не внутри нашего общества. Народы Донбасса всегда, на протяжении сотен лет, жили в мире и добрососедстве. И в самые сложные исторические времена они проявляли способность к сплочению. Донбассның традицион диннәре экстремизм һәм неонацизмга каршы халыкара конференциясында Васил Шайхразиев катнашучыларны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән сәламләде. Ул үз чыгышында республикада төрле дин һәм милләт вәкилләренең бердәм һәм дус булып яшәүләре турында сөйләде. Бөтен дөнья татар конгрессы эшчәнлеге белән таныштырды. 45 илдә татар иҗтимагый оешмасы эшләвендә билгеләп үтте. Шулай ук Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан үткәреләчәк чаралар турында җиткерде. С большим удовольствием приглашаю всех, обязательно это увидим, и для каждого мусульманина это будет и великая честь, и выполнение своих прямых обязанностей, как мусульмане, как уже говорили наши друзья муфти хазраты. В прошлом году проходил 7-й форум соотечественников под руководством министра господина Лаврова,
И, конечно, для нас очень приятно, когда он с высокой трибуны объявил о том, что Всемирный конгресс татар за пределами Российской Федерации является мягкой силой России. Именно это и так. Луганский Халық Республикасында узган шырашулар хакында киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Ләйсән Асыдырдинова, татарлар, Луганск. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Уфаның татар гимназиясында җиңү көненә багышланган чара узды. Без әле тере ветеранны күрә алгач, бу безнең өчен бик зур бәхет. Тинчурин театрында без хәтерлибез акциясе. Сугыш чоры балаларына һәм сугышта катнашучыларга шушы спектаклебезне күрсәтеп рәхмәт әйтәсе килә аларга. Сугышны игълан иткән вакытта безнекеләр Апас районында театр спектакль куеп торган булганнар. Һәм күп кенә җирләргә дә йөргәннәр. Бер вакытта да туктамыйча агит бригадалар ясап, машина арбаларыннан шулай тылдагы эшчеләргә үзләренең спектакльләрен гел күрсәтеп торганнар. Һәм безнең менә мәрхүм инде хәзер режиссерыбыз бар иде, Равил абый Томашев. Ул чыннан да үзе катнашкан булган сугышка. Менә сугышка катнашканнардан инде калмадылар, ләкин шушы сугыш чоры балалары әле бар бездә. Бүген дә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры үзенең сугыш чоры балалары, тылда хезмәт иткән ветераннар белән элемтәсен өзми. 2014 елдан бирле без хәтерлибез дигән хәйрия акциясын үткәрә. Сугыш чоры балаларына һәм сугышта катнашучыларга, Бөек Ватан сугышы ветераннарына бүтән булышлык итә алмыйбыз. Шушы спектаклебезне күрсәтеп рәхмәт әйтәсе килә аларга. Татарстан Республикасының барлык районнарыннан спектакль карарга килгән ветераннарны театр үзенең тулы оркестры белән файда, сугыш темасы белән сугарылган көйләр белән каршы алды. Солдатлар киеменә киенгән артистлар аерым бер мөхит тудырды. Тәкъдим ителгән кияү урлау спектакле юкка сайланмаган. Чөнки ул авылда яшәп хезмәт иткән ветераннарга якын булган тормыш хатирәләре белән сугарылган. Оршаның Утар ата авылында үскән 90 яшьлек Әлфия апа өчен Бөек Ватан сугышы вакытларын искә алу әлбәттә күңелсез хатирә. Сугыш башланган көнне әле дә хәтерли ул. Хәзер ирләрне шул көнне җыеп алганнар. Мин хәзер уянга чыгадырым, ишек төбендә бригадир хатын белән әнисе яшәп тора. Әни мин җыештырдым, чыгып уйнап керим, юк, Мәрьям апай. Юк, кызым хәзер уйнамыйсың инде, әйдә эшкә чүп капчам мин сезне диде. Менә шуннан эшли башладык инде. Шул 10 яшьтә. Миннән яшьрәкләр дә эшлидер. Аның 1914 елда туган олы абыйсы шул сугышка китеп иссез югалган. 14 елга бер кызы калды, 41 елны туган. Аннан икенчесен 25 елгысында китә инде дигән итрадыр, бер вакыт итеп Пермь ягына алып киттеләр. Аннан соң 28 елга би колхозда эшләде, инде ул эләкмәде. Көне төне эштә булган Әлфия 5нче сыйныфтан соң мәктәптә укуны тәмам ташлаган. Сугыш биткән дигән хәбәрне ишеткәч, кычкырып елаганнар. Әлбәттә, дөньяларыбыз тыныч булмаган заманнарда сугыш афәтләрен күргән ветераннарның теләге бер. Тыныч булсын инде дөньялар. Һәркемнең тыныч яшисе килә, бәхетле буласы килә. Ходаем күрсәтмәсен ул сугыш хәлләре. Менә шул баламҗа. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Бәйгеләп бетергесез очрашу. Уфаның 84-нче татар гимназиясендә җиңү бәйрәменә багышланган патриотик чара узды. Укучылар Бөек Ватан сугышы ветераны, отставкадагы ФСБ полковнигы 99 яшьлек Кашаф Сәмигуллин белән очрашты. Ветеран милләттәшебез балаларга үзенең хәрби хезмәте һәм сугышның аянычлы көннәре турында сөйләде. Укытучыларга һәм укучыларга бүләкләр тапшырды. Кашаф Сәмигуллин белән кызыклы очрашуда Миләүшә Латыйпова да булып кайтты.
Бөек Ватан сугышы ветераны Кашаф Самигуллин 84-нче татар гимназиясының даими кунагы. Әлеге мәктәпкә ул ел сайын диярлек килә. 99 яшьлек милләттәшебез 1942 елда Ржев шәһәрен азат иткәндә каты яралана һәм 7 ай госпитальдә ята. Сугыш тәмамлангач, озак еллар федераль куркынычсызлык хезмәте идарәлегендә эшли. Бу гимназия бик матур гимназия. Ухада бердән-берсе, потому что укытучылар, директор, балалар, шундый тәртиплеләр. Менә аларны күрсәм, мин яшәреп китәм. Миңа 99 түгел, как бетә. Аларның зузына шатланам, аларның шатлыгы белән яшим. Традиция буенча ветеран мәктәпкә буш кул белән килмәгән. Бу юлы балалар белән очрашу барышында Кашаф Самигуллин 11-нче класс укучысы, спорт мастеры кандидаты Данил Сайрановка яшь ватан сакчысы истәлек билгесе тапшырды. Әлеге мәртәбәле бүләк федераль куркынычсызлык хезмәте институтларына конкурссыз керү мөмкинлеге бирә. Еллар узып берничә буын алмашынса да, балалар өчен Бөек Ватан сугышы темасы актуальлеген югалтмый. Мәктәптә җиңү көне алдыннан җиңү байрагын каршы алабыз. Без әле тере ветеранны күрә алгач, бу безнең өчен бик зур бәхет. Мин уйлыйм, бу датаны безгә беркайчан да онытырга ярамый. Бу нык волнительно була. Күзләреннән яшь тага. Минем корт тием сугыштан яраланып, аяксыз кайткан. Мин аны белән бик горурланам. Патриотик бәйрәмдә мәктәпнең укытучылары да катнаша. Алар сөйләвенчә, тантаналы чараларга әзерлек алдан башлана. Оештыручылар балалар белән Бөек Ватан сугышына бәйле әңгәмә кора, фикер алыша. Балаларга ОБЖ дәресләрендә өйрәтәбез, күрсәтәбез киноларны, шунардан соң инде үзләре желание белән әзерләнәләр, катнашалар. 84-нче татар гимназиясында 26 ел дәвамында музей эшләп килә. Биредә Бөек Ватан сугышы белән бәйле төрле экспонатлар теркәлгән. Алар арасында сирәкләре дә бар. Әйтик, 3 почмаклы хатлар һәм иң аянычлысы кара кагазлар. Әлеге экспонатларны мәктәптә күз карасыдай сакласалар да, биредә балалар өчен дәресләр дә оештырыла. Аларны мәктәп директоры, тарих укытучысы Рауил Идрисов үзе үткәрә. Бу музей безнең үзенчә спортның штабы. Шуның өчен монда безнең укучылар ел буена шөгыльләнәләр, әзерләнәләр, материаллар җыялар, шуларны менә монда төрле папкаларга салалар. Һәм инде безнең бу менә әле үлемсез полкка әзерлек әле дә бара. Тантаналы чара ахырында татар гимназиясе балалары һәм укытучылары якын кунаклары Кашаф Самигуллинның 100 яшьлек юбилеенда да очрашырга язсын дигән өметтә калды. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. Тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигырь юллары белән төгәллибез. Без дусларга ак күгәрчен, дошманнарга арыслан. Безгә шундый иман бирдең, көч бирдең, Татарстан. Сау булыгыз.